5, 4, 3, 2, 1, başlayalım. Hayırlı saatte hürmetli konaklar, bizden yaratkan ballarımız. Havmağız kızlar malaylar, apay ağaylar, okutuvçular, mecenatlar. Barығызла көрүүбізге шатпын. Атайсал бідікілер, знай наших. Кесі отан Атайсалды қастерлау ниетін балалар арасында тарату бойынша асық конкурс фестивалін бар етуші егерлі балалар һәм үлкендер. А ведем церемонию мы, Салават Заманов Һәм Гүзәл Мустафина. Салават ағай, мұнда бөті Башқұртстан елған. Гүзәл, ойлап қараң, біздің конкурста қатнашқан һәрбір кешелерді, һәрбір район вәкилләрен һанай башлап, безгә айрым фестиваль үткәрергә туры килер ул. Улайһа Салават ағай, ролик қарап алайық. Selam dostlar. Кесе ватан, Атайсалды хастерлау ниетін балалар һәм үсмердәр арасында тарату буенча Атайсал бедекеләр знай наших асык медиа конкурсы көт көндәре старт алды. Анимаштан мен катнашмыйм, мен укый беләм. Катнашырга теләүче һәр укучы 4 номинация арасыннан күңеленә ятканын хайлап конкурс эше әзерләп җибәрде. Про одного мецената, допустим, вот то, что построил. Баһалама агзаларына иңеңдәрен хайлауы авыр булгандыр инде, чөнки төп иңүсегә 50 мең сум акча тапшырыла. Хәйдә менә катнашайым. Специально для конкурса Атайсал бедекеләр знай наших. Эй, яңлыш ишетмәнегез, төп еңүсегә 50 мең сум акча. Ну вот, и зачем меня взяли ведущий проекта? Могла бы тоже побороться за главный приз, 50 тысяч и победить. Гузель, мне кажется, уметь радоваться за успехи и победы своих коллег будущих – это самая большая победа. Ведь смысл проекта – помогать, любить друг друга, да и не только этого проекта, а вообще смысл жизни в этом. Не все поняла, но ты так красиво говоришь, Салават ағай, что я уже успокоилась и мне уже радостно. Үскән бит ул Гүзәл. Бүген Тарату конгресс холлы яшь журналистлар хәбәрчеләр белән тулды. Конкурстың бар этапларын уңышлы үтеп, финалга килеп еткән балаларны ысын күңелдән сәламләйбез һәм без генә лә түгел, вас приветствует первый заместитель руководителя администрации главы Республики Башкортостан Урал Тагирович Кильсинбаев. Игътибар экранга. Атайсал бедекеләр знай наших фестивалендәге катнашучыларга кайнар сәлам. Сынлап та был һеҙҙең фестивальдә иң шәп егеттәр һәм иң шәп кызлар гына катнаша. Һәм инде һеҙҙең алдагы тормышығыҙға уңыштар. Знай наших. Медиапроект «Атайсал. Бедекелер. Знай наших» реализуется на грант главы Республики Башкортостан. Спасибо, что поддерживаете творчество наших детей. Итак, мы объявляем первую номинацию. Тәүге номинация «Интервью». Интервью номинацияһына бөтәһе 29 эш килде. 29 кызыклы әңгәмә. Сәхнәгә Башкортстан Республикасы Мәдәният министры Әминә Евния кызы Шафикованы һәм Башкортстан телерадиокомпания генераль директоры Рөстәм Рәшит улы Зарифетдиновны сакырабыз. Рәхмәт итегез. Хәйрле көн, хөрмәтле балалар, кадерле укытучылар, кунактар. Һеҙҙе бөгөнгө матур сарала сәләмләүемә шатмын. Һәм дә Тамыр телеканалына ҙур рәхмәтемде әйтәһем килә. Сөнки бик әһәмиәтле, бик кәрәкле проект балаларда үҙ туған яғына ҡарата һөйөүҙе үҫтереүҙә бик ҙур роль, бик тос өлөш индерәләр. Рәхмәт Әминә, Рөстәм Рәшит улы. Сегодня мы вроде как подводим итоги прошедшей работы, но с другой стороны мы эту работу только начинаем. Ребят, все, что вы делали на протяжении всего этого проекта, мы это будем использовать, и вы это еще увидите, услышите в эфире наших телерадиоканалов на протяжении всего этого года. Это была большая работа. Спасибо, что пригласили вручать первую номинацию. Это номинация интервью, потому что для меня, как для телевизионщика, очевидно и понятно. Самый сложный жанр на телевидении, самый сложный жанр в медиа вообще – это интервью. Сенсорон Артур Абсалямов, Ильгизар Амирханов, Бурзян районы. Төп геройыбыҙ Рәжәп бабай менән таныштырып үтәйек. Һаумыһығыҙ.
Бұл орында не үшін һез карталарға булдыңыз? Бұл орында карталардың сәбәптері көп инде ул. Ең бірінші біз бала сақтап өлерде ойнап өскендер насарайып баруын көріп карталар аларға болдым. Чөнки бұнда матур шишма ағайды һәм урман деген елға аға солардың құрула көп сәбәпсі болды енді. Бұл шишма һауаның пайдасы бармы? Бұл шишма һауаның пайдасы бек зор. Оның сифатын тексеру үшін мен Белорет санэпидемстанцияның лабораторияда тексеру өткерттім. Һәм аның анықтылығын білу үшін бұнда таблицалар аралардан көрсеткен. Бұл һау арналар бойы отырғала болмай. Шишманың һауы бек һәйбәт болғандықтан ауыл халқы бұнда әр уақыт келіп өздері һау алып қайталар. Хатта қырда болған өздерден жақтастар бүтәлі канистрдарына, филягетскаларына толтырып қалаларға райындарға алып қайтып тұтыналар. Рахмат сізге Рыжық ағай ұлы сөйлесін. Яғына яшау сығанағы беріп тұрған шешмелерімізді хақлау біздің бурысыбыз. Бүгінгі интервьюді алып барысы Артур Әбсәләмов, Илгизар Әмирханов булдылар. Ай, афарин егеттер. Әйткендей интервью гөрі Рәжәп ағай бұнда. Әйдәгәд оғала сәлемләйік, алқыштар біле кетейік. Біздің оқытушымыз Гүлнәс Әбсәләмова ярдәм итте. Бұл видеоны төшерүгә. Біз финалға сыққанда ишеткәс бик куандык һәм ошо Атайсал мөнәсип дигән футболкаларды барып эшләттек, әзерләндек. Дуванский район. Удивительно. 3-е место. Дуванский район. Республиканский лицей-интернат имени Юсупова Дуванского района. Амина Шафикова. Халк мөхлидер. Бұл Мәсетле районы, Тукбай авылы. Авылда не бары 200 кенә кеше яшәй. Әмма әз генә кеше яшәһә, халыктың күреше беренче урында. Ирек Рауфанова, авылда ниндәй эшләр эшләйһегез? Biz avuldan şulay halk bilan yeyilib, esi yey günlerinde yanıp gitmehende bajardan bana şu boçkan aldık. Silsavutuvez mata pompa verip bana şunda oturtamız da yılganan bilgine geçeytip alıp şulay gitti. Udivizse bajardan ne işlep koygalı. Hazırki vakitte havuktar düşkes, havun ağıdıp koygalı. Mata pompanın tügünde katilliğe vertip koygalı. Менің келәһә әңгәмәсем Рәйсә апай. Ул үзенең күп китаптарын Ташкент авылына бүләк иткән. Иң яраткан шөгылем бу. Яңа китап исемдәге, яңа китаптар алып. Шулай итеп минең бик зур китапханам барлыкка килде. Ул китаптар миңа барыла кирәк ине. Килһәләр кешеләр. Рәйсә апай, һин шул бүтән китаптарны ла укуныма дип әйттеләр. Рустам Ришатович, у вас есть уникальная возможность загадать желание. Тыуандан Амина Шафикова. Она даже на Амину Евгеньевну внешне же похожа, посмотрите. Мин Ирек бабайдан интервью алдым. Сәхнәгә сыкканда мин куркманым. Миңа был дипломды Амина Шафикова тапшырды, министр культуры. Сакмау района Азалия Гарифулина и Кинсора. Проект «Атайсал» направлен на объединение выходцев из Республики Башкортостан на основе общих интересов и поддержания связи с малой родиной. В июле 2021 года Данис Кашемевич Шарипов, наш земляк, благоустроил территорию родника Энилер-Чешмясе в селе Чекмагуш в рамках проекта «Атайсал». Жил я вот в этой деревне Чекмагушево, мой дом, отчий, сюда часто приезжаю. Как вам пришла идея благоустроить родник? Мы как вот все должны после себя хоть что-то оставить. Оставить для будущего поколения, что-то о себе, может, какую-то память. Поэтому шла идея о том, что вот на этом месте, где родник, голубые ели,
зале, просим. Азалия Гарифуллина, Сатмалыш районынан. Екінші орын. Әйткендей ролик геройы Денис Кашиевич бында уғала сәлемләп үтәйік. Я очень рада, прям у меня прекрасные эмоции. Я считаю, что это прекрасный конкурс. Это возможность бескорыстно помочь своей малой родине, и при этом ты получишь за это приз. Я, в принципе, не ожидал вот этого звонка. Почему-то мне позвонили по телефону и сказали, вот мы с вами, как говорится, вместе открывали Чишму, Анилар Чишмасе. Вы не могли бы, допустим, нам помочь съемку сделать какую-то? Я говорю, какие вопросы? Я запросто с удовольствием поеду. Она мне позвонила, такого числа, такого, тогда-то приезжайте. Это 110-120 километров. Я сел в машину, поехал, приехали. Вот, и все. Они сказали, снимай. Я говорю, какие вопросы? Да, любые там, какие есть, такие будем задавать. Ну и вот и так, спонтанно все. Сердце все равно ёкает, все равно беспокоишься. Ну ладно, вроде нормально, спасибо. Первое место занимает замечательный молодой человек по имени Акназар. Акназар Мазитов, Мейкинский район. Selam usta, benimle Nazar, min hizde, Miyaka rayonu, Safar alma, ona kasokra, İlmer ağay, hizmetinde көп yerlerde yaşayan hegel, işleyen hegel, Safar alındağına tugul, rayondan korunaklı kişi, eşkuvar, депутат, удегет страхында бирок hilal Я действительно просто мультигадил соборякларын ташлап кайттым битне, эске эшләр министрлыгына ташланым. Мында кайткасын да 2016 елны эшләр бер-берсе башлап китеп битне, насип төләгән битне. Мына шушы биртнау, ялгына караган дигән йөртәне. Туган якка кире кайтырга һездә нимә мәҗбүр итте? Ул мәҗбүр итү, бәдәм битне менә туган як белем алган вакытлар, нашында тонда үткәмәд битне, кенлек тамы битне тамган битне шуырга битне. Шуңа күрә туган як үзенә тарта, менә күп кешеләр битне хәзер алага китә битне авылдан. Әбәд инде калганын ташлап, авылга кайтып китте. Сын кили егеттәр, безнең арабызда атайсаллы өсеп, улар хезмәт итәләр, җир түгәләр. Ә мин һезнең белән хушлашам. Хушыгыз! Очень классное свойство для телевизионщика, который берет интервью. Вот так очень быстро, коротко и емко. Это профессионал, сразу видно. «Социальный ролик». Ихтибар экрана. В этой номинации 28 работ. А победители в этой номинации приветствуют министр семьи, труда и социальной защиты Республики Башкортостан Линара Хакимовна Иванова и член жюри медиаконкурса «Атайсал Бедекеляр», «Знай наших», телеведущий, продюсер телеканала БСТ Наиль Талгатович Юнусов. Доброта должна быть всегда с нами, потому что вот, я считаю, вообще ни одной добродетели абсолютно нет, кроме доброты. Біздің жюри составында 3 сағат вақытыбызды һездең ижади эшләрегезне карарга һәм баһаларга бүлдек. Атайсал яшәһен һәм янтөягебезнең илһөяр рухлы кызлары, егетләре үсен артыбында. Шулай итеп, социальный ролик номинациясында 3-нче урын. 3-нче урын Арслан Ишназаров, Салим Кубайтуллин, Кайфулинский район. Средняя образовательная школа номер 2, село Акьяр. Ашында толы юкта, ничә тоза алмаган? Эсей был нимә ул, Мемет халыгын яратмайы.
yok, vaktim yok. Var atayım var, atay öğretmen. Atay. İn kırık yerinde in. Git bana bir sık. Oğlum, sen nime pişirgen, şunu aşayımız. Kadirlim, aşın büyük demli olgan. Rahmet. Социальный ролик номинациясында үшінші орын алушы Қайболла егіті Арслан Ишназаров. Атайсал конкурсында 3-нче урын алдым. Мин бик шатмын. Күпер мәктәп телевидениеһы инде 5-нче еллардан эшләп килә һәм без бик шатбыз, чөнки вакыты менән республика кимәленә сыгып урыннар алып торабыз. Атайсал конкурсы бик матур, кызыклы итеп оештырылган һәм ысынлап та минең өчен дә ниндидер зур тәҗрибә алу. Второе место занимает Амир Гилязов, город Нефтекамск. Средняя образовательная школа номер 2 города Нефтекамск. Амир, айдар қарға! Күзгі күзі, желі назлы, еш қызлары секілді. Жерде бірер ауыр бар, менің ауыр шекілді. Нефтекамаларынан Амир Гилязов, екінші орын, Рахимет Қадалқаламдан. Как журналист отмечу, снимает под дождем и в такую погоду, задача не из легких. Амир Гилязов, молодец! Я очень рад, что получил второе место. Я хочу сказать нанейки, наней салям. Вот через вот такие ролики, когда ребята вовлекаются в эту, они вынуждены спрашивать что-то у взрослых. Они должны как бы проникнуться до темы какой-то, до того, чтобы снять красивый, интересный, захватывающий ролик. И когда это показано на большом экране, когда ребята интересно это снимают, это просто огромное богатство и помощь в воспитании правильного, доброго, ценящего старших поколения, в чем нам телеканал Катамыр оказывает огромную помощь. Спасибо большое. Фоторепортаж номинациясында 26 яш фотограф катнашты.
Награждает лауреатов номинации «Фоторепортаж», член жюри медиаконкурса, уполномоченный по правам ребенка Республики Башкортостан Ольга Юрьевна Панчикина и член жюри, известный фотограф Эдуард Альбертович Дильмухаметов. Ребята, вам огромное спасибо, что вы через свое творчество, через свои работы рассказываете о добрых, хороших, полезных делах. Чем больше мы об этом рассказываем, тем больше этих добрых дел становится. Балалар арасындагы эштерди хайлап алуу бизге дөресен айтканда кыйыныраак болду, чөнки эштер ысымдарлыкта үзләре матур һәм күркәм. Второе место занял Оскар Герфанов, Республиканская полиглинбальная многопрофильная гимназия номер 2, Смарт, город Уфа. Оскар Герфанов. Екінші орын, Әділ қалаға. Айда. Когда объявили мою фамилию, я так растерялся, что чуть не упал, когда шел к красной дорожке. И я собрался с мыслями, пошел, и меня наградили целым вторым местом. Шулай итеп, беренче урын достается Камилю Минязеву. Камиль Минязев, Балтакский район, беренче орын. Абыл кәләмдән рәхимит. Мой репортаж был про дядю, и он сказал, если я займу первое место, то он привезет мне фотоаппарат. Абелия киләһә номинацияга күсәбез видеосюжет. Иң зур номинация. Конкурста 38 эш катнашты. Приветствует лауреатов номинации «Видеосюжет», член жюри медиаконкурса, главный режиссер телеканала «Тамыр», лауреат премии ТЭФ регион Адиля Фанилевна Сунаргулова. Мы будем награждать сейчас лучших из лучших, которые освоили этот жанр. Üçüncü орында Üfünен Алина Тагирова. Всем известно выражение «школа – второй дом». Действительно, в этом месте каждый человек проводит как минимум 9 лет своей жизни. Но все ли выпускники возвращаются в родные стены уже в зрелом возрасте? 1 сентября 2020 года в лицее номер 46 прошло торжественное открытие кабинета математики. Он был полностью переоборудован по инициативе выпускника школы Сахабудинова Рустема Мухаматовича. Свой поступок он посвятил любимому учителю математики Минисламу Газимовичу Давлетбаеву, который был его классным руководителем. Скажите, как вам пришла идея вообще сделать доброе дело для нашего лицея? Ну, скажем, желание какое-то родилось. Видимо, было родственно, тепло, близко сердцу. Расскажите о Минисламе Газимовиче, каким он был человеком и учителем? На школьном языке я бы сказал, персонаж очень интересный, да? Очень хорошо знал свой предмет, конечно же, да? Дружили мы с ним, даже в школе. Рустем Мухаматович является примером для всех учеников. В музее лицея его фотография занимает почетное место. Такие люди, как Рустем Мухаматович, вдохновляют на добрые дела. Они подают пример школьникам и учат их любить свою родину. Ведь каждый человек может сделать мир вокруг чуточку лучше. Алина Тагирова, Эмиль Давлетов. Специально для конкурса «Атайсал Базакалер. Знай наш».
Алина Tahirova, Өфі қаланы, 3-ші орын. Айткандай математика кабинетінің асосы Рустам Мухаматович бүгін бұнда айдағы доғал алқыштар бөлігінде қайдағы? Мы снимали сюжет про выпускника нашей школы Сахабудинова Рустема. Он помогает школе, делает для нее разные дела. Недавно он оборудовал в нашей школе кабинет математики, и мы решили, что важно говорить о людях, которые помогают просто так. Рустем Мухаматович видел мой сюжет, ему очень понравилось. Он сказал, что у него вызвал очень теплые чувства, и ему очень приятно, что дети помнят о нем даже сейчас. Радуюсь, вроде все мы не идеальны, и хулиганили, и баловались, но тем не менее что-то делали, где-то побеждали. Смотрю и радуюсь за сегодняшнюю молодежь, что действительно они участвуют, какие-то интересные вещи придумывают. Поэтому я рад, очень рад. Икенче орынды Аскын районунан Лилия Суфьянова ала. Фаниль Пангатович, для чего нужен был этот мост и кто его сделал? Этот мост был очень нужен жителям нашей деревни. Благодаря этому мосту сейчас жители на промил приходят на другую сторону, который намного укорачивает их путь. Люди ходят за ягодами, выходят на остановку. Азамат Нурулович, вы правда эту лестницу построили сами? Да, правда. Я люблю работать с металлами с детства. Мои односельчане и приезжие люди имеют легкий доступ к этой светлой воде. Эту беседку построил Магруф Нигматьянович. Такие мысли у меня были уже давно. Думаю, на этом мне подтолкнул мой отец. Такая беседка нужна была. Жители деревни проводят праздники. Очень много дел было сделано для мечети. Лилия Суфьянова. Лилия бар меценаттарды барлап сыққан. Амашы меценаттардан біреуі бүгін бізге келіп еткен Магруф ағай һез қайда? Әдәге доғала сәлемлейм. Минем исемем әйткәс, мин куркып киттем һәм шабатлай башланым. Сюжетны төшерүгә миңа әсәем ярдәм итте. Олы абыйлар белән сөйләшкәндә мин әз генә курыктым. Безнең авылда шугатлым күп меценатлар, уларның эшләре дә күп, шуңа күрә мин төрле кешеләрдән алдым. Анда Азамат Нурулович, Данис Суфьянов, Нигматьянович, Магруф, уларның эшләрен күрһәттем. Бұл номинациялар безнең 2 беренче урын. Чөнки эштәр бик яхшы сифатта. Беренче урын Арслан Герфанов, Өфенән. Алмаға ставится. Әйтме, қайнайым фәйкен. Сәлем. Яқшы. Аскар икмәктің қайда үткенін білмей. Қайтып ауылға үйреттірміз. Сәлем. Менә бұл менің атайым Махямов Денис Мадарисұлы. Бұл аның эшчеләре киске аш вакытында. Икмәк өстәлгә килеп яткансы озын юл үтә. Унда тырыш игенчеләр алсыз, ялсыз таңдан алып караңгыга тиклем көз түгә. Улар көздән басуга быйлай сәсеп калдыралар һәм уны яй буе тәрбияләп үстерәләр. Иген өлгергәч, комбайн менән урып, машиналарга төяп келәт алдына озаталар. Унан уны элеваторга озаталар. Анда он яхап икмәк халалар. Аңланым.
Бер илебезнең киләчәк хуҗалары. Арслан Кирханов, Көтөкалаға. Ысынлапта икмәк өстәлгә килеп яткансы, күп адымдар, юлдар үтә. Арслан Кирханов та беренче урында алыр өчен күп эшләр башкарды, текә кешеләр белән аралашты. Яна бер дә алкыштар, Арслан Кирханов беренче урын. Мой братишка не знал, как делается хлеб, и я хотел ему показать видеосюжетом. Получился у меня классный видеосюжет. Я очень рад, и спасибо телеканалу Тамыр. Икенче беренче урын Кнопка ТВ телестудияһы Баймак калаһына. Атайсалына туган ягына ярдәм итүчеләр тәк. Без шунда ук кырда яшәгән, зур ердә эшләгән эшкуар якташларыбыз күз алдына килә. Туган yerендә үз урынын тапкан якташларыбыз юк түгел. Ильяс Фәрит улы Баймак каланың 3нче санлы мәктәбенең даими багучыларының бере. Белем усагына төрле юнәлештә ярдәм күрсәтә ул. Байрамдар усырында балаларга бүләккән, яңа ел күстәнәчләреннән экскурсиялар оештыруга үз өлешен индерә. Спонсорларыбыздан һәйбәт күп малларга хоралман барһам, ярдәм итеп катнашам. Ильяс Камыр батырда эшләй. Ильяс бүген каланың Камыр батыр дип аталган икмәк бешерү цехы җитәкчесе. Ни өчен һез кешеләргә ярдәм итәгез? Дөресен әйткәндә, ярдәм итәргә тиешбез инде. Укыган вакытларымда безгә лә шулай өлкән агайлар ярдәм итә торгайнылар. Мәктәптән тыш тагыла туган авылыгызга ярдәм итәһегезме? Әйе, безнең авылда үзебезнең хәзерге вакытта интернет селтәре көчле бит инде, онда язып чыгарсалар, без һәр вакыт ярдәм итәргә әзербез. Барыһы ла үзенең туган яктарына, нисектер хәленнән килүенә карап ярдәм итәргә тырышалар. Яптарыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Дөнья мәшәкатьләренә карамай, һәр өлкәдә үзен һынап күрәткән, үз урынын тапкан Ильяс агайга хокланырга гына кала. Видеосюжет номинациясында тағы беренче урын яласы. Кнопка ТВ телестудияһынан Тайбугин Искәндәр һәм Хасанова Динара. Кнопка ТВ тигән дәресләргә йөри башланым. Үзебезнең Баймак калаһындагы шәхси эшкуар турында видеосюжет төшердек. Без беренче урында алырга дип уйламагайнык, көтеп утыргайнык, бына беренче урында алдык. Иң яуплы мәл килеп җитте шикелле. Төп еңүчебезгә бына 50 мең сум акчаны тапшырабыз. Атайсал бедекеләр, знай наших, кесе ватан Атайсалды хәстәрләү ниятен балалар арасында тарату буенча асы конкурсының төп еңүчесен белергә вакыт йетте. Награждает жюри медиа конкурса, директор телеканала Тамыр, заслуженный работник культуры Российской Федерации Гульназ Фаритовна Кульсарина. Когда Урал Тагирович Кирсенбаев предложил идею проекта «Атайсал» продвигать и среди детей, мы с телеканалом Тамыр и вместе собрались и сказали, что запросто. Мы разработали этот медиапроект, он состоит из 3 больших частей, и вот мы сегодня с огромным удовольствием завершаем первую часть этого большого проекта, это медиаконкурс. И очень рады, что сегодня с нами очень красивые, именитые, знаменитые люди, которые наверняка знают цену Атайсалу, и сегодня с удовольствием вручают вам не только награды, но и частичку своей души. Это здорово. Абсолютный победитель первого медиаконкурса среди детей и подростков по продвижению идеи помощи малой родине Атайсал Бездекеляр «Знай наших». Единогласным решением жюри вручается
команде «Бер туғандар» из Учалов. Biz bu konkursta Leyla katlaşayım. Nima tarafında bu millet? Ataydın tuğan avul otura indi. Kutlayımı. Şunga kelsin endi. Selena hikaye gittin o. Her dilimi kutuyla kartı izleyin. Bana o kutuy. Uçalı rayonunun Berekal Hammatı avdarının berehi. Kutuylar büyük avdip, Ali bana mesitlerin yanırtıp yatalar. Bu binanın 100 yıldan artık tarihi var. Davda mescid bulduğu şunan klub, şunan şahsi yurt. Hazır Allah'a şükür yaranan Allah yurtuna eğlendi. Bu kutuylardan koyuldu. Regreşi buha, kumanar avul halkı utkusu bina yaratkan şişmedin. O şular matulayken aferin kutuysa. Bu yalan mıdır? Lakin kay vakit bunda Allah dışarılıkta uğraşıyor. 2019 yıldan Alıkmanda futbol turnirleri öte. Kışın kışka mini futbol boyunca Ayagöğün Ulutau yiyini. Respublikanın türlü töbәкләреннән, Силәбе өлкәһеннән дә иң көчле командалар күз сынарга килә. Иң яхшы һәвәскәр футбол турниры дип исәпләнә хәзер Кытайда үткән ярышта. Быел матур сараны дәртле Кытай егетләре оештырган. Линар ағайған бейнесі құрал бірәйкәлі. Бұл турнирді өткәру идеясы нисек туыр? Biz yigitler yığılışıp turnier ötkәргә булдык инде. Авылыбызды өскәрәк күтәрергә, авылыбызды терелтергә инде. Башламасак та, без хотели просто доказать, что мы футбол не беләбез. Вот, был шеф. Как раз был керәкле сюжет. Бу егетләр ситтә яшәй һәм эшләй. Ләкин атайсының күңелмәде. Кызлар, кайгылары әле өйләнмәгән. Барыгына зур рәхмәт. Мин бик шатмын, без булган булса ендек. Зур рәхмәт. Атайсалга әзерләнгән сакта безгә шундый илһам килде. Алла бирһә, үзебезнең калала башкорт телле студия булдырырга. Һәм мин шундый нәзер әйттем инде. Ниндидер урын алһак, Алла бирһә, ошо юнәлештә без артабан эш булдырырбыз дип, эшләй башларбыз дип. Һәм менә әлхәмдүлилләһ, зур рәхмәт сезгә. Тамыр каналы, һез безгә канат куйдыгыз. Ошо аксаны студия булдырыр өчен кулланырбыз. 5000 һумын Улутау йыйыны дигән турнир, футбол турниры безнең сюжетта ла ул бар. Алла бирһә, быел уларның юбилей турниры була, шуга юнәлтәсәк һәм тагы 5000-де Кытай авылында мәсет төзелеп ята, ләкин төзелеп бетмәгән. 5000-де тагы халырбыз, шунда ошо мәсет эшләрен тамамлауга. Рәхмәт. Атайсал идеяһын кескәйдән үк балаларга һеңдереп, балаларга ердән хут алырга гына түгел, уга үзеңнең бурысыңды кайтара белү дә кирәк икәнен аңлатып, без әгәр үстерһәк, киләсәктә безнең балаларыбыз ысын хуҗа булып үсәсәк. Һәм бүген ысынлап та без балаларга конкурс үткәреп, уларны бына шундай тантаналы итеп, кызыл келәндәр яеп, бүләкләү оештыруды үзебезнең бурысыбыз итеп алабыз. Чөнки балаларны шул тиклем канатландырып, уларга рәхмәт әйтеп, уларның эшләрен, бәләкәс кенә эшләрен дурлап, уларның кулдарын кысу, ул мөгаен һәрбер балага киләсәктә зур эшләргә ынтылыш тудыралыр. Шулай итеп, төп еңүчеләр билдәле, әмма жюри әгъзаларына конкурс эшләре шул тиклем охшаган, хатта улар
көбейтеп бүлектер әзірлеген. Махсус номинациялар булдырган. Әйтәм, сәхнә артында приздар күп. Специальный приз учредил член жюри нашего медиаконкурса, известный предприниматель, меценат Ильсур Ганидинович Набиуллин. Һеҙҙе көтәбеҙ. Бұл проект икеләтә файда килтерә дип әйтәйем. Нимәгә? Балалар монда битендә тел осталыгын арттыра. Һәм икенче ягынан эшкуарлар ничек изгелек эшләйләр, улар карап баралар һәм күрәләр, өйрәнәләр. Һәм киләсәктә лә Алла йөрһә, ошо безнең бәләкәй генә балалар безнең Башкортстаныбызның киләсәге бит инде һәм изге эшләр дип ышанып калабыз инде. Ильсур Набиуллинның махсус призы менән Әминә Шафикова бүләкләнә. Әминә, рәхмәт сәхнәгә. Ильсур Ганидинович тағы бір Әминәгә бүләк тапшырырга булды. Фатима Мустафина исемендәге 20-нче Башкорт гимназия укучысы Әминә Билалова. Мин бик шат булдым. Тағы Атайсал конкурстарында катнашам. 2 номинацияга ла видео төшердек. Беренче номинацияга без инәй менән төшердек, икенчесендә мәктәп менән укытучы балалар менән. Медиа конкурста нык егәрле кыздар, малайдар катнашкан. Хатта өй эшен дә еренә yetkәреп эшләгәннәр. Юным медийщикам, которые попали в шорт-лист медиа-конкурса, дали домашнюю работу. И представляете, все сделали домашку. Мои студенческие мозги до сих пор в шоке и не могут в это поверить, то что кто-то делает домашку. Тугандарыбызды онытмайык, Атайсалыбызды онытмайык, туган ерибезди, туган ауылдарыбызды, калаларыбызды онытмайык. Безнең өчен ул ошо безнең хәтеребез, безнең эшләребез, безнең халкыбыз өчен, безнең республикабыз өчен, безнең илебез өчен терәк булсын. Амин. Искәндәр Ахунов. Искәндәр рәхимет бәдәл кәләмдән. Өй өчен яхшы итеп башкарган өчен кемдә тагы бүләкләйләр әле. Әлбиттә Искәндәр Ахунов та. Очень понравилось. Я рад, что я осуществил свою мечту и получил больше информации. Мне кажется, что сегодня эти дети показали нам пример того, что нужно искать хорошее, надо показывать пример. И поэтому то, что вы сделали, пожалуйста, продолжайте делать. Пожалуйста, ищите доброе, ищите светлое, и мы будем все на это ориентироваться. Диплом «Видеосюжет» награждается представитель Дуванского района, представитель Республиканского лицея-интернат имени Тимира Юсупова, школьной студии Яйгор Илясян Ямгурова. Конкурстар кешене нык үстерә һәм үзеңә дуслар табаһың. Атайсал проекты ситтәрендә мастер-класс караным. Миңа бик охшаны һәм үземә күп мәгълүмат алдым. Яңа күп мәгълүмат алдым. Бит уллар үзебезнең балаларга мисал. Балаларды үзебезнең мисалыбыз менән генә тәрбия итә алабыз. Шуңа күрә ошо сюжеттагы геройларга, безнең улы йөрәкле агайларыбызга, апайларыбызга зур рәхмәтлебез. Розалия Сылгужина һәм Айзилә Аминева. Кызлар, рәхим итегез, кызыл кәләмдән безнең сәхнәбезгә. Розалия Сылгужина һәм Айзилә Аминева. Центр детского творчества города Сибай, телестудия Smile TV. Вручает Гульшата Хатовна Ибрагимова, председатель Совета матерей «Материнское сердце».
махсус приз байрам итә бит инде, шулай ук бездән эссе йөрәгенә кызларга кирәк матур алка. Анда Розалия һәм Айзиләгә Сибай қалаһында Мәүлидә Якупова мәкаләләр конкурсы үткәргән тураһында проект эшләде. Без еңүгә өмет иткәйнек, ләкин без махсус приз яуланык. Шулай булһа ла без бик шатбыз. Юлдаш радионың коллегаларының һорауы буенча дипломды ихласымны тапшырам. Интервью номинациясында еңүче Вадим Асадуллин, Кармаскалинский район, Дом пионеров и школьников, детская медиастудия «Тик Турмат». Вадим Асадуллин. Интервью номинациясында махсус приз менән бүләкләнә. Вадим Айдар Рәхимов кызыл келәмдән һәм был алкышлар һинең өчен. В целом весь фестиваль прошел очень хорошо, мне понравилась вся организация, вся атмосфера, гости. Также мы просматривали работы участников других районов, других медиастудий. Это было интересно узнать, как все проходит в других студиях, в других местах. Мы очень рады, что нам растет достойная смена и что дети будут когда-нибудь, может быть, работать и у нас. Спасибо. Богдан Ишбулдин һәм Баязит Шайхетдинов. Рәхим итегез. Вручает Лейла Кадимовна Аралбаева, известный журналист, обозреватель информационного агентства «Башинформ». Мне очень понравился конкурс. Когда я узнал об этом конкурсе, я думал, что этот конкурс, как обычно, ничего не интересного там не случится. Я думал, что в таких масштабах он не будет. Когда я сюда приехал, первое впечатление было о здании. Здание было очень большое. Когда я зашел, здесь была такая атмосфера, как будто уже, не знаю, даже слов нету, но как будто в каком-то, как президенты, где находится. Красная дорожка очень сильно понравилась. Когда подзывали нас по имени, при всех, под аплодисменты, это очень тоже, сердце подскакивает, все, эмоции зашкаливают. Спасибо большое за всем тем, кто организовал этот конкурс. Спасибо родителям, в первую очередь, то, что они смогли меня сюда отвезти. Ошондай конкурстар Тамыр телеканалы еш үткәреп тора, катнашыгыз, курыкмагыз, кулыгызда телефон бар. Бөтәгез дә төшерә беләһегез. Социальный ролик. Телестудия Балкорты ТВ. Балкорты ТВ. Амитель аматор фото. Тамыр үткәргән барлык конкурсларда әүдем катнашырга тырышабыз. Бу безгә бик охшай, үзебезгә тәҗрибә итеп бара. Вот. Шундай конкурслар күбрәк булган инде. Бу безнең эшебез, социаль ролик номинациясында катнашты. Шулай ук икенче ролигыбыз без булмаһа кем дигән ролик эшләнек. Атайсал минең өчен ул туган ил. Бәләбәй районы, Бәләбәй каласы. Менің Атайсалым Учалы районында, Кунакбай ауылында. Каждый раз приезжаем в Уфу и восхищаемся от того, как радостно нас встречают. Наша телестудия называется Балкорты.тв. Нам очень нравится участвовать в разных социальных роликах.
снимать разные сюжеты. Шулай итеп, тагы бер телестудияны бүләкләйбез. Телестудия «Свои». Город Нефтекамск. Нефтекама калыгынан свои телестудия. Бұл телестудиялар эшләүчеләр рәхим итегез, кыл келәмдән безнең сәхнә бергә. Найти плюсы и минусы, и в каждой работе, конечно, можно найти плюсы, вот, но минусы, они иногда видны, иногда нет, вот, и мне это очень понравилось, и я для себя очень много узнала. Күптәр фестивальгә белем артыннан килеп еткән. Конкурс катнашчыларыннан тыш, мәктәп судьялары агзалары, яшь хәбәрсе, операторлар, мөхәррирҙәр Тамыр телеканалы белгечләре менән очрашуга айырыуса шат ине. Оҫталык дәресләреннән бик ҡәнәғәт булып сыҡтылар. Biz bu konkursta birinci tapqır qatnaştık. Әле генә разведка гына килдек. Бөтен нәмәне генә белдек. Без күп нәмәкәгә өйрәндек, нисек видеолар эшләргә. Для меня победа была это мой опыт, мое преодоление себя. Я узнала это по странице ВКонтакте Тамыр. Я увидела и поняла то, что это было бы замечательно поучаствовать в таком масштабном проекте, где развиваются дети в сфере медиа. Снимают ролики, придумывают сюжеты. Это как раз-таки еще развивает знакомство с людьми, коннект, вот как раз-таки, который сейчас очень важен. Фестиваль вакытында һәр катнашучы үҙен ысын журналист итеп тойды. Проекттың төп геройдары меценаттар менән пресс-конференция форматында аралашты. Биргән һорауҙары өсөн төрлө бүләктәр ҙә алды. Минем уйымса, Атайсалга сөйү баласыктан, тумыштан, баласыктан, мәктәптән, гаиләдән килергә тиеш. Шулай дип уйлыйм. Балалар өсөн дә кирәк. Ни өчен дигәндә, алар менә бездән үрнәк алып торырга тиешләр инде, шул аларда дәвам итәргә тиешләр. Ну, конференция, я считаю, вообще хорошо, молодцы, хорошо организовали вопросы. Ребята прекрасно задают вопросы. Но это чувствуется прекрасно, потому что это будущие журналисты, будущие корреспонденты. Все равно как-то целенаправлены на вот эти вопросы. Ну и ответы были, соответственно, очень хорошие, очень красивые, содержательные. В воспитательных целях для молодежи это очень даже хорошо. Но для будущего поколения учиться. Другого я не вижу, трудиться. Труд, как говорится, человека облагораживает, потому что без труда ничего не получается. Сынап та был фестиваль бик матур үтте. Алдағы эшләрендә уңышлар теләйм. Балаларның бик күп кызыклы сораулар булды. Кайбердән хатта җавап бирүгә кыйынрак булды дип әйтергә була. Атайсал бездекеләр проект 3 юнәлештә бара. Менә без нык куанабыз беренче юнәлеше, шул фестиваль юнәлеше яхшы үткәнгә. Минеңсә балалар да, килгән кунактар да шат булып кайттылар. Һәм бу фестиваль безнең өчен нык якын, чөнки бunda бөтен республикадан балалар килгән бит инде. Һәм улар үзләренең шул Атайсал, үзләренең авылдары турында һөйләргә, үзләрен мактанырга дигәндәй шундый эшләр эшләгәннәр бит инде. Бик яхшы, бик сифатлы эшләр булды. Куанып уларга матур-матур урындар тапшырдык.